Мәктәбебезнең төрле елларда тамамлаган укучылар арасында нинди генә һөнәр ияләре юк. Кем генә булсалар да, алар халкыбызга тугры хезмәт иттеләр. Бүгенге бәйрәмебезне дә олылап, зур кунакларыбыз, авылдашларыбыз, якташларыбыз кайттылар. Үзегезнең мәктәп елларыгыз, тәүге укытучыларыгыз турында хатирәләр белән уртаклашсагыз иде, кадерле кунаклар. Ә хәзер чын күңелдән менә шу сәхнәгә чакырасым килә, бөтен авылдашлар каршына. Шушы мәктәпне тамамлап, зур шәхес булып, авылыбыз данын республикага таныткан авылдашыбыз, профессор, филология фәннәре докторы, Халыкара Төркия академияның хакыйкый әгъзасы Нурмөхәммәт абый Хисамовны. Ул бүгенге бәйрәмдә җәмәгате Фәһимә ханым белән биредә утыралар. Фәһимә апа үзе дә шушы мәктәптә укыткан. Икегезне дә чакырасыбыз килә. Фәһимә апа, рәхим итегез әле. Мындай изге мезгілләрне насип иткән өчен Аллага шөкер. Авылдашларымны һәр кем сыман мин дә сагынам, бик яратам авылдашларымны. Анда минем сабакташларым бар. Җәмәгатемнең шәкертләре Фәһимә ханымның, улларымның дуслары бар. Барыгыз да исән сауларма, кадерлеләрем. Менә Илмир безнең хөрмәтле авылдашыбыз һәм зур эшлеклебез. Үзләренең остазлары, укытучылары турында искә алырга дип чакырды безне. Укытучыларыбыз менә беренче чыгышларда да яңгырады. Бөек педагоглар иде Мунчали мәктәбе укытучылары. Мин шулардан белем алуым белән үземне үтә бәхетле саныйм. Һәм һәр вакыт аларның ышанычын акларга, аларны сынатмаска тырыштым. Фәтхияга Әхмәров, мәктәп директоры, Сами ага Ишуков, Халил ага Насибуллин. Это Роза уже звонит. Кемнәр генә укытмады? Математиклар, татар әдәбияты, татар телен, бүтән фәннәрне. Ләкин алар бийек педагоглар иде, авыр туфраклары җиңел булсын. Biz аларның данын әле үзебез яшәгәнчә алып барырбыз. Сезнең рөхсәт белән мәктәпкә бәйле берничә шигырь укып китәсем килә. Берсе кемнәргәдер бездә ветеран. Здравствуй, племя, молодое, незнакомое, Пушкин. Biz утырткан идек бу талларны, җиденчене бетереп киткәндә. Хәзер инде танымаслык үсеп, дәү абыйлар булып җиткәннәр. Алар тора ветераннар сыман, таныш түгел бакча кочаклап. Шушы яшь һәм иркә алмагачларны җил-давылдан саклап, ышыклап. Күксел башлар салмак чайкала, хатırlatып безнең чалларны. Кемнәргәдер без дә ветераннар булдык, минде шулай балларым. Әнә тәнәфескә чыкты балалар, мәктәп йорты тулды чыршуга. Ул бәхетле гамсыз көлешүләр, яңгырый бер яңа җыр сыман.
Şuna suyunub qarab duruşu, okutuşular bizning dinlerde yaz. Dünya endi yana yazmışlar, yükli demek bizning dinlerge. Afetlerden demek biz saklarga, biz yaklarga tiyiş sularını, hem saklarımız küpne kurgan il, kurukmışa sipsin sularını. Dallar sıman biz açıkta üstek, bitke bizde davullar, biz neşuklar king jilkeleyirler, 45'te kaytmay kaldılar. Tik yüzünde barının barın birdi, dol analar dolu ile biz, rahmetke biz yaşligin anın, güzel itip üstürüp yürürüz. Hürmetli Munşali halkı, min bik küptenden Munşali bilen tanış, hem barğısını da bik yaratam, bütün Munşali halkını yaratam. Hem alarını yaratunun en birincisi benim hürmetli kaynatam Şahvali, hürmetli kaynanam Hacer, hürmetli ülken tuğanlarımız Halide apa, Fetenet apa, Fakirli Banat apa, Müşfika, Muhammed Veli. Mine şular Zeynep Banu apa, mine şular arqılı. Min üzüm bütünley başka yaktan, başkırtlarga yakın jirden kildim. Şular arqılı, hem sizning arqılı min bütün mişer kavmin yarata hem ihtiram ete başladım. Şul kadar başlı, akıllı, talantlı kalık. Sizin yanınızga qaytuğu bik zor şadlık bizning için. Rahmet sizge karşı alığınız için. Sizni beyram bilen şun ko'nglimdan qutlayım. Barınızda isen sağ bulunuz. Balalarınız, ınıklarınız barsında baxtli bulsun. Baxtli bulunuz. Rahmet siz. Big zo'r rahmat. Xudoy o'zingizga da esanlik bersin. Bizning bayramimizni ulug'lab qaytgan uchun big zo'r rahmat sizga. Haydagiz kiringina. Rahatlanib sizning oldingizga chaqirasim kela. Munchali avulida g'umr bo'yi yashab, kitobxonada xizmat etgan Taskir opa Idiyatulinani biz avul kishilari.
Рахмет, Бәйрәм рахмет. белән һәрберегезне исәнлек, саулык телим һәрберегезгә. Рахмет, бик зур рахмет. Әйдәгез яңадан тарихка әйләнеп кайтыйк. Мин инде сезгә әйтеп киткән идем мәктәптә кайсы елларда кемнәр директорлар булып эшләгәннәре турында. Менә бүгенге бәйрәмгә аларның да балалары чакырылган иде. Шәмсру апа Якупованың балалары. Тасырның атказланган укытучысы Махру апа Якупованың балалары чакырылган иде. Фәтхи абый Ахмеровларның балалары чакырылган иде Альметьевскидан. Әгәр дә алар монда булсалар, рәхим итсәләр иде сәхнәгә. Балалар кайтып җитмәдеме әле? 1962 елда авылдагы 7 еллык мәктәпне 8 еллыкка әйләндергәннәр иде. 1962 елда Мунчали мәктәбенә Нургали Абдул Кабир улы Назировны 58-64 елларда мәктәпне җитәкләргә билгелиләр. Бүгенге бәйрәмдә аның улы Нариман Нургали улы Назиров катнаша. Ул Чаллы шәһәреннән кайтты. Сәхнәбез түренә сезне чакырасыбыз килә, хөрмәтле Нариман ага. Мәктәбегез, әтиәнигез мәктәптә эшләгән чордагы истәлекләр белән уртаклашсагыз иде. Әтиәни турында, мәктәп турында сүз әйткәнче, миндә бер поручениене үтисем килә. Чаллыда без бергәләшеп, күрешеп яшибез. Низамов Лыкман Каюмович белән, аның иптәше Миләүшә Фатхиевна. Менә Султан абыйның балалары чыкты. Бу Султан абыйның туган браты Лыкман абый. Аның хатыны Миләүшә, ул шул Фатхиев мәктәп директоры. Ахмеров абыйның кызы Миләүшә. Алар бергә яшиләр. Чаллыда, мин аның язылган истәлекләрен мәктәптә калдырам. Лыкман абыйга 88 яшь. Ул 17 яшьтә Бөек Ватан сугышына китә. Бөек Ватан сугышында катнаша. Бөек Ватан сугышы беткәннән соң 4 ел Кытайда сугыша. Һәм шулай итеп, картлык пенсиягә чыгып, менә Чаллы шәһәрендә яши, бүгенге көндә 88 яшендә, капитан 3-го рангы. Уллары берсе подполковник ракетных войск, икенче уллары инженер булып эшли. Менә бу истәлекне мәктәпкә бирәм мин. Аны карарсыз, танышырсыз бергә. Нәрсә итәргә кирәк? Да. Әти сугыштан кайтканнан соң гомер буе шул авылда яшәп, шул авылда эшләде. Әни тоже 40 ел. Кемнәр укыган начальник класста, Хали Чапан классында, хәзер алар инде үзләре дә пенсионерлардыр давно. Балалары, оныклары барды, белүче кешеләр аздыр инде аны туган томашаларына. Шуңа күрә бүгенге көндә мәктәптәге бу бәйрәмне бик көтеп килдем мин, кайтып кемнәрнедер күремен, танышларны, туганнарны, авылдашларны күремен дип кайттым. Мин бик шат. Авыл, конечно, элекеге 570-600 йорттан бүген 150 йорт кына калган. Ләкин менә бу мәктәп бөтен безнең авылдашларның айткан сайын очрашу урыны булсын дип әйтәсем килә. Бер кызык хәл генә сөйлим, элеке колхозда борсак чабалар иде укытучылар. Ат дигеп, сыер дигеп кырга барып, әнәгә 1 гектар, әтәйгә 1 гектар укытучыларга бөтенесенә бирәләр, в том числе и Султан абыйга, и Туся апага. Ну, бер секреты бар иде, хәзер сөйләсәң ярый. Әтәй 1 литрны алып бара, бер тавык суеп. Мәрхүм Мәбәр абыйлар, трактористлар бер исмин кырда борсак чабалар, алар 40-50 кеше. Нурали абый бармы? Әтәй бар. 1 литрны чыгарып куя, тегеләр берәр пакос чыктылар да, әтәй борсакны савып бетереп кайтты шул көнне. Хәзер Султан абый белән Туся апасабалар рядом. Бу булган хәл бу. Султан абый әйтә икән, Туся, әйдә 1 литрны куйык та бездә цаптырык дигән. Туся апа әйткән, Султан, не надо, сами скусим дип әйтә. Ну, булар беренче көнне кайтканнар да, иртә белән Туся апаң әйтә икән, Тутан болит, тут болит, Султан хоть 2 литра став, пусть скушает дип әйткән. Кызык кына хәл, элекке колхоз эшендә укытучылар да беренче булып баралар иде борсак чабырга. Аның өчен бирәләр иде бер пат борсак. Безнең кечкенә булсам да хатırымда. Вот шул, шуңа күрә
istelikler, bütün okutuşlar var da iste bizden kılaç isteksimiz Velime payıydı. Velime payıydı. Biz bir dijital yıl klastaşlar bile uçurashkan edik. 26 kişiden 22 kişi sağ kalganlara da men istenlik sağlık dileyim. Bu sırasını uyuşturgan için İlnerga bek zor rahmet. Şulay gelecekte de koytarız. Avulның hallerin biliriz. Yardım eteriz bayramlarını buluşurga. Rahmet sizge. Bek zor rahmet Nariman abi, bek zor rahmet. Yardımlarınız için. Her vakitte de avulga buluşasız, avuldan taşlamışsınız. Bek zor rahmet sizge. Hazır aydagız biraz buna şayarıp kelep alayı hürmetli dostlar. Sizin aldığınızga rahatlanıp çakırasım kile. Avulda ile yaş buğun menaşı mektepte okup yatışı okuyucubizni. Ol endi özünün şayan jırlары bilen halkımızga bek tanıldı. Rahatlanıp karşı alığız yaşırçımız Ruslan Ahmetov. Danir Ali özü kelip jetmegen, Danir kechkagina kele, no aның bir jırын jırlaytırayım әлі de. Ayda Ruslan. Aylar öte, yıllar öte, jeter ahır zamanı. Şiber kız deyip kışkan idim, irrat etken zarrazan. Oy yüllem yüllem, işledim sen sinirgen. Kurra jille gepişe, yirrek sille gete. Oy yüllem yüllem, işledim sen sinirgen. Kurra jille gepişe, yirrek sille gete. Hatınıma bülek alsam kenne buyu şatlana. Nöbet bir ratnada kürke kübük kabara. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gepişe yirrek sille gete. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gepişe yirrek sille gete. Katın jiverdik kibitke alıp kaytırıga katıp. Tabi almay kaytkan idi malades dedi sarık. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gepişe yirrek sille gete. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gepişe yirrek sille gete. Kuna kızı kilgen bizge ipek şelden yabınıp. Matur matur yaş yigitler kilgen anı sağınıp. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gipişe yirrek sille gete. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gipişe yirrek sille gete. Сидит тёшина, берёза гнётся. Подожду, снимать не буду, может навернется. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gipişe yirrek sille gete. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gipişe yirrek sille gete. Canım şeker balı, kattan ölse baldız var. Baldız ölse kaynışımның minne diyen kızı var. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gipişe yirrek sille gete. Oy yüllem yüllem işledim sen sinirgen. Kurra jille gipişe yirrek sille gete. Kurra jille gipişe yirrek sille gete. Молодец, Руслан. Katkıl Latifulu Gayniyev 1964-71 yıllarda. Robert Cihanşaoğlu Rakipov 1971-73 yıllarda direktorlar bulup işlediler. Irşad Zakirullah Halilov 1973-2001 yıllarda 28 yıl bir tutaştan mektep direktörü bulup hizmet etti.
Мунчали мәктәбендә Иршат абыйның 36 ел эшләү учурында авылның 800 баласы ныклы белем, тәрбия алып, олы тормыш юлына аяк басты. Алар турында барысында язып та, сөйләп тә бетерерлек түгел. Бүгенге көндә Иршат абый исән, Худайга шөкер, бераз гына авырып тора. Инде Зәки апа бүгенге бәйрәмдә катнаша. Мин чын күңелдән менә шунда чакырасым килә Зәки апаны. Ул минем класс җитәкчем дә иде. Бик яратабыз аны, бик хөрмәт итәбез. Зәки апа, мөмкин булса, сезне сәхнәгә чакырыр идек. Рәхим итегез. Hörmətli avuldaşlarım, qayıtqan qonaqlar, bugünkü məktəbnin юбилей бәйрәме белән барыгызны да тәбрик итәм. Бөтенегезгә дә ныклы сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш телим. Беренчедән рәхмәт әйтәсем килә. Менә минем укучым Илмир. Ул Мачалине бөтен районга, республика күләмендә, хәтта күрше өлкәләргә танытты. Ходай анарга киләчәктә бәхетле тормыш бирсен. Рәхмәт әйтәсем килә аны тудырып үстергән, тәрбияләгән Расих абый белән Рауза апага. Расих абый инде гүриясе, урыны оҗмахта булсын. Рауза апага инде сәламәт, тыныч тормыш телибез. Тагын рәхмәт әйтәсем килә авылдашларга. Инде менә ничә елдан бирле шушындай зур бәйрәмнәр үткәрелә. Шушының кадәр кунакларны ачык йөз белән каршы аласыз. Рәхмәт барыгызга да. Мәктәпнең 90 еллык юбилее дигәннән соң уйланып ятам әле. Минем мәктәп белән бәйләнгән 44 ел гомерем үткән икән. Ничек бу булай? Беренчедән, 8-нче классларны укыдык. Без 8 еллык мәктәпне тәмамладык. Анда кадәр 7 еллык иде. Беренче выпуска без булдык. 8-не бетердек. Аннан соң кичке мәктәпнең бик активлашкан елы иде. Нургали абый мәктәп директоры безне ул агитировать итеп кичке мәктәпкә алып калды. Монда да шундый ук аттестат бирелә, йөрмәгез күрше авылларга дип. Шулай итеп 1 ел тагын без кичке мәктәптә укыдык. Инде бер төрлесе техникумнарга китте, кемнәрдер инде эшкә урнашты. Хәзерге шикелле бит инде гомуми урта белем дигән нәрсә юк иде. Шуннан соң инде калган 35 елы мәктәптә укыту эше белән үтте. Шулай итеп 90 елның 44 елы минем мәктәп белән бәйләнгән. Мин моның белән бик горурланам. Үземнең туган авылымда яшәдем һәм үземнең туган авылым халкына хезмәт иттем, кирәк булдым. Монда инде чыгышларда әйтелде, безнең укытучылар, безне укыткан укытучылар кабатлап сөйләп тормыйм. Шуның кадәр ныклы белем бирделәр алар. Аннан соң без Байыш мәктәбен бетергәннән соң Казанга Садинова Рәйнә белән киттек институтка керергә. Пединститутка, физмат факультетка. Бардык, имтиханнарны бирдек, конкурстан үтәлмичә кире борылып кайттык. Хәзерге шикелле бит инде әти-әни тотып йөрү юк иде ул вакытта. Үз белемең белән, үз тырышлыгың белән укырга кирәк иде. Шулай итеп без авылга кайттык. Эшсез иде. Хәзер бу вакытта безнең мәктәптә олы укытучылар иде. Кайсы авырый, кайсы нәрсә. Һәм Рәйнәне дә, мине дә мәрхүм Фәткыл абый беренче вакытлыча эшкә кабул итеп алды. Һәм без шушы авыру укытучылар өчен вакытлыча инде укыттык. Менә шулай итеп мәктәп тормышы башланып китте. Аннан соң бу вакытта Иршат абыегыз инде зауч итеп билгеләнгән иде.
hem Хыдайның кушуы булганdır инде. Biz гаилә кырып җибәрдек. Hem безнең тормышыбыз башланып китте. Икенче җайда инде мин заочно укырга кирдем институтка. Hem читтән торып укып, бер үк вакытта инде эш белән бергә тәмамладым. Бу вакытта безнең мәктәптә 300 укучы иде. 300 артык. Параллель класслар. Hem класста укучылар күп. Хатта менә бер класс булды, 39 укучы иде. Дәфтәр тикшерүгә алып кайтасың, менә шуның кадәр бияклектәге дәфтәр. Хәзергесе вакытта гына чагыштырсак, 1-2-3 бала укый. Шартларыбыз җиңел түгел иде, үзегез беләсез. Шушында укып чыгкан укучыларыбыз дип әйтик инде. Мәктәп салкын, бигрәк тә кыш көне. Мичне ягасың, мичкә тотынырлык түгел, ләкин жылытырмый. Менә шундый шартларда без эшләдек. Мин инде 35 ел эшләдем, Иршат абыегыз шушы мәктәптә 36 ел эшләде. Шулай итеп, безнең икебезнең хезмәт стажыбыз 71 ел. Һәм biz бу әзме, күпме үзегез сагышлап карагыз. Менә шушы чырда 800 бала безнең йөрәгебез аша үтте. Без аларның уңышларына куанабыз, куанып, борчулары булса кайгыртышабыз. Хәзергесе вакытта да инде алар белән кызыксынып торабыз. Иршат абыегыз хәзер инде менә килә алмады. Ләкин аның иң матур вакытлары Мачалидә үтте. Үзе кара китәнеке булса да, гомеренең матур вакытлары Мачалидә үтте. Һәм инде без хәзер кара китә күчкәнгә 13 ел инде ярый шулай яшәдек. Хыдайга мең рәхмәт. Бүгенге көндә дә ул һаман да Мачалидә, Мачали кешеләрен тишендә күрә. Бүген иртә белә торгач та Мачали кешеләрен искә алып сөйләде. Туган авылы кара китә булса да, икенче туган авылының Мачали. Тагын әйтергә телим мин нәрсәне? Менә инде күбесе бит авыллардан инде читкә киттеләр. Авылны саклаучылар кемнәр? Авылны саклаучыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Терлекчеләр, игенчеләр, механизаторлар, культура работниклары, авылыбызны саклап торучылар. Мең рәхмәт аларга. Мачали авылының үткәне булган, һәм мәктәбенең үткәне булган. Аның хәзергесе дә бар. Һәм инде киләчәге дә булыр. Монда алдагы сөйләүчеләр инде күп тукталдылар. Шуның кадәр данлыклы шәхесләр тәрбияләгән бу мәктәп һәм киләчәктә дә үзенең абруен югатмас, һаман да алга барыр дибез. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Ходай исәнлек, саулык бирсен, бәхетле, тыныч тормышлар. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Зәки апа, чын күңелдән бөтен классташлар исеменнән алар менән дә утыралар, кайберсе елап та утыра, мин күреп алдым. Бик зур рәхмәт сезгә, менә сез шулай безгә укытмаган булсагыз, сез безне шулай тәрбияләмәгән булсагыз, без дә шундый булмаган булыр идек. Без мәңге сезгә бурычлы, Зәки апа. Иршат абыйга барлык монда җыелган халык исеменнән кайнар сәламнарыбызны җиткерәбез. Икегезгә дә исәнлек, саулык телибез, озын гомерләр телибез. Мәңге шулай әле картаймыйча матур гына яшәргә Ходай язсын. Мин сезгә беләк итәсем килә менә шу китапны, менә бүгенге Мунчалинең мәктәбенең 90 еллыгына багышлап махсус юбилей китабы чыгардык. Менә монда бөтен мәктәптә укыткан укытучыларның фотолары, аларның истәлекләре, менә шу мәктәптә укып чыккан классларның общий фотографиялары бар монда. Менә шу китапта, менә шу 90 ел буенда укыган, мәктәпкә кергән, мәктәптә укыган, мәктәпне бетереп чыккан һәрбер кешенең исем, фамилиясе, аның кайсы елда мәктәпкә кергән, кайсы елда ничәнче классны тәмамлаган, һәрбер укучының да исем, фамилиясе язылган. Менә бу китапны
Çın köngülden Zeki apa sizge bile gitesim kile. Mena bu kitapni açkan sayın yazmalar, türlü yıllarda birde işlegen, okugan kişiler, hatır sandıklarında saklanıcı kaderli isterikler, gaylı albümlerindeki fotoresimler sizni kavat yaşlığınızga mektep yıllarına alıp kaçsın idi degen tilekte kalam. Rahmet. Hazır Akbirova Leysen başkaruğunda cırtınla bütersiz. Bir aklı yollar uzay, çallar üstte çeşlerine, koşulaydan yeşil ol, yeşil bulut yaşlarına, biz becirde yapıcılığı, yeni sevde yaratılır, gitmemeli yaşlıyımla yazgıları arasında, yazgıları arasında. Min her vakit baş harften yazam. Okutucu degen isimni hem her vakit şulay aytırga da, saklarga da tiyiş il sizni. Cavaplılık küpme sinin iste, kim oylagan tüle uçamasın. Birizliksiz seni savgan işte, niçik jiger taba alasın. Karşındagı türlü bağlarının, ügi tüge sina birsi de, hakta gala şunday ılı canını, birse birgen okutucu kişiге. Okutucu her vakit mektepten giz aklığı, namusu bulup tura. Munçali mektebinde de andı mertebeli şehisler baytak bulgan. Farkıçların bilimlerin, vakitlerin kızganmınça, zor talepşenlik bilen bilim birgen ilikige okutucularımızdan Akife Zahiriddin kızı Gilmeddinova, Kafiye Yusuf kızı İzmailova, Emine Yakupova, Robert Hamkhaniye Rakipovlar, Gülira Siraç kızı Bagauddinova, Müşfika Şakvali kızı Hisamova, İlgizer Hayruddinov, Nurislam Muhammed Şahi ulu Hismettoğlu, Fahime Hisamova, Lıkman Kayyum ulu İdrisov, Nurmi Şeyhullah ulu Habibi Nur Arifullah kızı İsmetovlar, Fatkıl Latif ulu hem Gülşat Zaki kızı Gayniyevlar, Rafael Mahiddin ulu hem Fevziye Abdullah kızı Emirhanovlar, İrşad Zakir ulu hem Zakiye İshak kızı Halilovlar, Firdaniye Bakirova, Daniya Tagirova, Reyna Sadzinova, Raşida Ahmetova, Farida Halilova, Adila Musina, İlgizar Najmiyev, Safiya Gilmeddinova, İngil Gaffarov, Gülya Nafiyeva, Dilara Nafiyeva, Daniya Zagriyeva, Gülşat Raşid kızı İzmailova, Nail Ayzatulov, Gülsüm hem Alsu Mahmutovlar, Alsu Fatkulova, Rima Kalimulina, Venera Talgat kızı İzmailova Gizatulina, Firdevse Zaydullah kızı Hamidulina, Faniye Ahmetova, Firaziye Muhammedcanova, hem başkalar şundilardan. Hazır saknevizge veteran okutucumuz Fevziye apa Amirhanova'nı çakırabız. Rahim ettiniz hürmetli Fevziye apa. Munçali mektebinde işlegen yıllarınız nindi hatireler bilen beylengen, bizning bilen de ortaklaşsanız idi. Rahim ettiniz Fevziye apa. Hürmetli avuldaşlar, hürmetli ipteşler,
Sizni bugungi büyük bayram bilan tabrik etaman. Hem sizga uzun ömür, selametlik, sağlıklı turmuşlar. Men Maçali maktabine 60 yılda qaytdim. Men qaytganda maktabda klaslar paralel idi. Hem klaslarda 30'ar artıq bala oxuydu. Məktəb kolxoz bilə bir nıq ilimdə yaşadı. Kolxozun bütün işində erkən klas oxucuları qatnaşalar idi. Kolxozun çigindir alığında, kolxozun bərəngisin alığında, əgər indi avulğa seminar ise bütün firma işlərində də qatnaşalar idi. Məktəbdə işləvi bir günlüğe yakın buldu. Hem bugünkü günde de məktəbdə işləyən yıllar bir de unutulmayın. Şunday jingil, şadlık bilen işlenirdi. Balalar günlüğe şunday yakın buldu. Balalarını biz okuttuk salkın məktəblərdə. İşlerge bir çilek taş kümer. Onun bile biçni pavuzasın. Sünmü, kulası yılınmay. Eğinde avtaruçkuları yok idi, para kamanıp yazalar idi. Bizim devirdeki balalar, Maçali məktəbindeki balalar, mine şunday salkın klaslarda okudular. Lakin, eydirge gerek, Maçali məktəbində şunday salkın klaslarda okusalar da, Maçali məktəbi oxucuları yüzlərinin donlarını yubatmadılar. Bugünküsü gündə maqtanıb eytirgə mümkün. Maçali məktəbindən oxub çıxan kim minə yox. Yazıcı Şərəf Müdəris, Zəki Nuri, bugünküsü gündə Şuşa Maçali məktəbindən sınıf yıllardağına çıxan Aymitov Rəmiz, Indi türlü ülkelerde, ilimizin türlü ülkelerinde, türlü uçmaklarında işlevçiler, vraçlar bulsun, prokuratura çilinleri bulsun, oğul kucalığı bir işleri bulsun, varsa da Maçali mektebinden çıktılar, Maçali'nin yüz balaları. Şuşu Maçali mektebinden çıkan balalar yüzlerinin oğul kucalığında işlediler. Şuva ittirip Maçali məktəbi qurulana üzerinin cimişleri ilge hizmet ettiler. Bugünkü gündə də qurulanıp eğitirdik. 7 yıllık məktəb Şuşa Maçali'da açıldı. 7 yıllık məktəb Maçali'da açılıp, Maçali'da okuyup çıkan kadrlar rayon aktifleri bulup işlediler. Esat Arslanov rayonun ikinci sekretarı bulup işledi. Münəmində okulan, hem işləyən, Hayrullin, Zafranov olub işlədi. Kim yine yok? Maçali ovulu rayonunu kadrlarıyla təmin etdi. Maçali ovulunda yaşayıcı xalq günlüğe yakın olup kaldı. Tatlı, eybət, tınıç xalq balalarını ukurga balaların türep gerittiler. Bu vakitte hiç bırakçın geri şartından tırışaydık, arlarından baraydık balalarını alırga. Bir sürü ekmeğler iyileşleri olsa da çıkarıp biberlerdi. Münemiyet ata-analar var, yüzlerinin balalarına şulay terbiye bilgen için Maçali ata-analarına bir rahmet merkezim. İpteşler bugünküsü beyrem, Zor Türken beyrem. Bu beylemni uyuşturucu İzmailov İlmir, rahmet İzmailov İlmir'ga özünün geçin cellemice, vakitin cellemice, kazınıp arxivlardan sağlam. Maçali'nin ütkendeki durmuşun ne halı aldığına getirip bastırgan için İlmir'ga büyük rahmet.
Allah günde de indir var, dışında umutluklar, dışında derecedir. Rahmetle olacağız. Рахмет Фәүзия. Biz бүгенге бәйрәм белән котларга безне бик күп кунаклар килде, зур кунаклар килде. Рәхәтләнеп чакырасым килә авылдашыбызны. Бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә яшәүче безнең авылдашыбыз менә шу мәктәптә укыган, шунда бала чагы үткән Расих абый Махмутовны. С удовольствием приглашаю сюда на сцену поздравить наших земляков, министра водного хозяйства Ульяновской области Расиха Ишмухамедовича Махмутова. Рәхим итегез, Расих абый. Дорогие односельчане, гости, вот с таким трепетом мы сегодня относимся к этой школе, с таким трепетом мы смотрим друг другу в глаза, и мне хочется от имени нашего класса, кто-то здесь, наверное, присутствует, я знаю, что поклониться в пояс всем учителям, которые нас терпели, которые нас учили, которые нам дали дорогу в жизнь. Спасибо вам. У всех в памяти в этой деревне, как в сторону школы, по утрам текли ученики группами, кучками, по одному. Кто-то назад возвращался, потому что то штаны порвал, то сапоги дырявые. Все это было. Но не очень сытых, не очень одетых и не очень довольных наши учителя учили всех одинаково. И стало быть, на этом нельзя было остановиться. Дорог тот момент в жизни, когда человек сам учится, приобретает знания. Поэтому вышли из стен той школы, которая была старенькая, но хорошая, такие добрые люди: Нурмухамед Абухисамов, Сейфихан Нафиев, Касым Махмутов, одноклассник Дамир Чингатуллин, главный конструктор Зеленодольского военного завода, с этой школы тоже выходит, и многие другие. Поэтому эта дорога в эту деревню никогда не зарастет. Те люди, которые вышли из этой деревни, из этого села, из этой школы, всегда будут сюда возвращаться, на родную землю, на родную почву и к родным своим людям. Спасибо вам всем. Дай Бог вам здоровья, Аллах тоже. Всего хорошего. Безнең бүгенге бәйрәмебезне котлап Казаннан да кунакларыбыз килде. Бөтен дөнья татар конгрессыннан, бөтен дөнья татар конгрессы рәисе орынбасары Ринат Зиновичтан Гөлназ Шәйхи килде. Рәхәтләнеп сезне чакырасыбыз килә, Гөлназ, шушы сәхнәгә. Хәерле көн, хөрмәтле Мөнчәли халкы. Менә авылыгызда ел сайын шундай мотор бәйрәм уза. Ул үзе бер зур, ничек дип әйтим, авылны берләштерә торган зур бәйрәм. Моның өчен әлбәттә сез, Илмирга рәхмәтле, без аны бөтен дөнья татар конгрессында яратабыз, хөрмәт итәбез. Ул менә татар авылын, татар дөньясы таныткан кешеләрнең берсе. Авылдан танылган шәхесләр күп чыга. Сезнең мәктәптән дә бик күп алар. Аларны санап битәргә кул бармаклары гына җитми. Шуңа күрә, ләкин шуларны берләштереп, бер мәйданда очрашучы кеше ул Илмир, очраштыручы кеше. Мең рәхмәт сиңа, Илмир. Шу авылны яшәткәнең өчен, тырышканың өчен. Инде шушы мәктәпнең шушы бәйрәмне оештыруга күп көч куйган минем шәхесләргә, шушы авылда туып үскән шәхесләргә, бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының рәхмәт хатларын тапшырып китәсем килә. Рәхмәт хаты мөхтәрәм Халитов Дамир Василулы, милләтебез алдындагы олуг хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган хезмәтләрегез өчен бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты сезгә рәхмәтен белдерә һәм киләчәктә дә уңышларга ирешерсез дип ышана. Бөтен дөнья татар конгрессы иҗтимагый берләшмәләренең халыкара берлеге рәисе Ринат Закиров. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә
Salihov Damir Geray улы. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Алимов Дамир Абдулкадир улы. 3-нче Дамир бу. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Хайретдинов Марсель Илфан улы. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Идия Турлина Тәскирә Әмирҗан кызы. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Халитов Рәис Шамил улы. Шундый ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Нафиева Надира Әмирҗан кызы. Авылыгыз матур, халкыгыз матур, узын гомерле булыгыз, сәламәт булыгыз. Менә шундый гел матур бәйрәмнәр оештырып торыгыз. Шушындай оештыручы кешеләрнең кадерен дә белегез. Бик зур рәхмәт сезгә, рәхмәт менә. Бик зур рәхмәт Гөлназ, сезгә дә вакыт табып безнең бәйрәмебезне санга санап, бөтен эшләрегезне ташлап безгә килгәнегез өчен һәр вакытта да безнең бәйрәмдә буласыз, безнең шатлыкларда уртаклашасыз. Бик зур рәхмәт сезгә Гөлназ. Хәзер хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, зур дулкынлану белән, зур шатлык хисләре белән сәхнәгә чакырасым килә Мончали авылының почетлы гражданины. Безнең бәйрәмебезне хөрмәт итеп, ерак аралардан якын итеп, үзенең бөтен эшен ташлап килде. Безнең яраткан апабыз Дания апа Тулова да биредә. Әйдәгез, аны сәхнәгә чакырыйк алкышлар белән. Дания апа, рәхмәт итегез. Исәнмесез, Мончалилар? Мин сезне тоже яратам, бик нык яратам сезне. Бәйрәм белән. Исәнлек, саулык, тыныч тормыш сезгә. Рәхәтләнеп, озын гомерле булып яшәгез. Менә беләгә генә күчтәшләр алып килгәнем, подарклар. Уларны бирәм дә. Бусы сиңа инде подарок. Бусы фотоаппарат. Ну, так что. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, менә безнең Дания апа белән инде без 2012-дән бирле танышкан идек. Менә шуннан соң ул безгә бик зур ярдәм итте. Менә шу авылның яшәешенә, авылның сакланып калуга, авылның юлларын ясауга, менә аның тырышлыгы белән авылда шундый юллар булдырылды. Аның тырышлыгы белән авылда менә битеп барган мәдәният йорты сафка басты, яңадан бөтен таләпләренә туры китерелеп. Аның ярдәме белән менә ничә елдан, 2нче елдан бирле инде мәчеткә ремонт ясыйбыз. Башта без аның тәрәзәләрен алыштырдык аның ярдәме белән. Аннан соң крышасын алыштырдык. Быел инде менә ничек матур итеп тышлатып җибәрдек. Бик матур, хәзер елмаеп килеп каршы ала. Бик зур рәхмәт сезгә, Дания апа, менә шундый изге эшләрегез өчен, Мончалигә булышканыгыз өчен, Мончалине яратканыгыз өчен. Без дә сезне шулай бик каты яратабыз. Мончалидан аерылмасагыз иде, безне ташламасагыз иде дип контрактта калабыз. Bir gene minutga Dania apaның bir сүзе бар иде әйтергә Дания апага. Bir gene minutga Dania апа әйтсәгез. Сәлемсез. Дигән кунаклар, авылдашлар. Сезне бүгенге Мончали мәктәбенең 90 еллыгы белән тәбрик итәм үзегезне. Безне Дания үз канат астына алды. Безнең Дания сезнең алда түбәнчелек белән баш иябез. Безнең авыл менә үзегез дә беләсез. 500-лыктан 135 генә калды хәзер. Бүгенге сәкәндә халкыбыз да елдан ел әзә. Бу Мончали яшәячәк, яшибез. Allah dilese. Daniye'ye dinimde küçüküne gene aktif kısmından mı üzümüzden gülerimiz. Менә бу кичкенә генә бүләкне Дания апа зур итеп кабул итерсез инде. Бу истәл, менә бу якта. Бусы истәлеккә безгә менә шуны кухняга куйгач, кухняга кергән саен Мончалине искә төшерәсез. Һәм менә бу матур чәчәкләр сезгә Дания апа бездән. Әйтәсез сез атам. Юк, бу бездән истәлеккә. Дания
Дания апа ул һәр вакытта безгә бүләкләр белән килә, һәр вакытта подароклар белән килә. Менә бүген әле ул бүгенге бәйрәмгә тагын бер подарок алып килгән, аны әйтергә оныттымы, или әйтмәде генәме? Менә кичке концерт, кичке бәйрәм концертында Дания апа бүгенге бәйрәмгә махсус алып килде. Шуңа күрә тагын бер кат бик зур рәхмәт әйтеп, көчле кул чабулар белән рәхмәт әйтик әле. Бик зур рәхмәт Дания апа сезгә. Хәзер шулай ук чакырасым килә менә шу сәхнәгә авылдашыбызны, хөрмәтле кешебезне. Менә шу мәктәптә укып, белем алып, мәктәптән чыккан, бүген инде республикабыз күләмендә Мунчалине таныткан, үзенең матур шигырьләре белән республикабызга иҗат иткән шәхесебезне Рамис Киямович Әйметов утыра. Татарстан Язучылар союзы берлеге рәисе урынбасары Рамис Киямович, сезне чакырабыз. Рәхмәт, хөрмәтле якташлар, хөрмәтле авылдашлар. Исәнмесез, һәр барчагызга да. Иң элек мин шундый бер миссияны башкарасым килә. Мин сезгә Татарстан Язучылар берлеге рәисе Рафис Кырбанов кул куйган котлау папкасын тапшырырга рөхсәт итегез. Һәм менә мәктәпнең китапханәсенә безнең язучыларыбызның китаплары рәхим итеп алыгыз. Хөрмәтле авылдашлар, бүген инде бик күп сүзләр сөйләнде, бәлки кабатланыр да. Һәм әлеге чарадан Татарстан Язучылар берлеге читтә калу һич кенә дә мөмкин түгел иде. Чөнки әлеге мәктәп әйткәнебезчә бик күп язучылар тәрбияләде. Шәрәф Мөдәррис, Зәки Нури, Нурмөхәммәд Хисамовлар, Роберт Ракиповлар әлеге мәктәпнең укытучылары. Әле мин әлеге бәйрәмгә әзерләнгәндә Мунчали тарихына багышланган китапны тагын бер кат укып чыктым. Мәктәп тарихына кагылышлы материалларны. Бу мәктәптә ничек инде язучылар, әдәбият, сәнгать әһелләре чыкмасын ди. Заманында әлеге мәктәпнең укытучылары, кайберәүләре мандолинада уйнаган, кемнәрдер гармунда, кемнәрдер скрипкада уйнаган. Хәтта мәктәпнең оркестрында оештырып җибәрәләр заманында. Мәктәп укытучылары коллективы, зәңгәр кебек шундый зур спектакльләр куялар. Менә шушы җирлектә, менә шушы мохитта язучыларның, әдәбият, сәнгать әһелләренең чыгуы ул табигый хәл. Менә кичәбезнең башында монтажда бер укучыбыз мондыйрак шигырь сөйләде. Кемнәр генә булсагыз да, тәхетләргә менсәгез дә, кайтыгыз сез балачакка дип. Безнең балачак нәрсә ул? Безнең балачак ул мәктәп еллары. Безнең балачак ул безнең беренче укытучыбыз Нәсиха апа Вәлиева. Безнең беренче укытучыбыз булды. Шулай башлангыч сыйныфта безнең икенче укытучыбыз Бибинур апа да булды. Балачак ул безнең класс җитәкчебез Фәтхулла абый Гайниев. Һәм инде әлбәттә, мин бүген әлеге кешене бик зур хөрмәт белән искә аласым килә. Ул минем татар теле һәм әдәбияты укытучым. Ул миңа һәр вакытта да иҗатка илһам биреп, рухландырып торучы Фәүзия апа Хайретдинова. Фәүзия апа булмаса, мин бәлки киләчәктә шулай иҗат дөньясына кирип китмәгән булыр идем. Ул минем кечкенә генә иҗади уңышымны да күреп алып, һәр вакытта да рухландырып, канатландырып торды. Ул безнең мәктәптә Агымсу дигән әдәби түгәрәк оештырып җибәрде. Һәм миңа ияреп, ул елларда безнең хәтта бик күп укучылар да иҗат эшенә кирип чумдылар. Әлбәттә, укытучыларыма мин бүген бик зур рәхмәтемне белдерәм. Әлбәттә, бүген менә безнең каршыбызда шундый зур, якты, иркен мәктәп балкып тора, ләкин аның балалары гына азрак. Менә без укыганда да шундый мәктәп булса иде ул. Мин әле дә хәтерлим,
Ул елларда бит кахар суккан кышлары да бик салкын була торган иде. Укытучыларыбыз безне ширатлап бер артлы кыш көне мишкә барып кулларыбызны җылытырга рөхсәт бирәләр иде. Без менә шундыйрак шартларда укыдык. Әлбәттә, бүген мине Язучылар берлеге рәисе урынбасары буларак та, шагыйрь буларак та бер мәсьәлә борчый. Менә безнең мәктәпләребезнең шулай таркалуына китергән иң зур сәбәпләрнең берсе ул безнең милли мәгариф системабызның булмавы. Бүген һәрбер укытучы, һәрбер мәктәп директоры, һәрбер РАНО хезмәткәре менә шул хакта борчылырга, уйланырга тиеш. Безнең киләчәктә үзебезнең милли мәгарифебез булмый торып, киләчәктә тулы канлы татар мәктәпләре булмаячак. Барыгызны да бәйрәм белән. Мин сезне бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән барлык язучыларыбыз исеменнән котлыйм һәм әлбәттә иң зур рәхмәтем әлеге бәйрәмне оештыручыларга. Сау булыгыз. Хәзер менә шунда шушы сәхнәгә чакырасым килә. Бүгенге бәйрәмгә кайткан, бүгенге бәйрәмгә килгән, менә шу Мунчали мәктәбендә укыткан укытучыларыбызны бөтенесен. Килегез әле бөтенегез монда. Менегез әле укытучылар. Майра апа Касымовның кызлары кайткан. Менә бу апа ким әле? Дания апа Тагирова кайткан. Тагын менә кемнәр белән таныштырмадым. Наил абый кайткан. Исматуллов абый. Нурдан абый килгән шу мәктәптә укыткан. Тагын кемнәр бар әле укытучыларыбызның? Менә алар исеменнән сезне бирәсем килә. Фәния апага 1-2 минут кына мин сезне бирәсем килә. Венера апага аның әйтәсе сүзләре бардыр. Венера апа, сезне сезгә бирәсем килә. Рәхмәт. Бер тавышмак әйтәсе килә. Нәрсә ул 2 мәртәбә туа? Эльмир миңа каршы 3 мәртәбә туган дип әйтеп була. Роза апага бик зур рәхмәт. Икенчедән мин беренче укытучысы бездә укыды ул. Аннары Зәки апа дип әйтте. Дөрес бит? Бәйрәм белән котлыйм бөтен авылдашларны, барыгызны да оештыручыларга бик зур рәхмәт. Бер генә сүз әйтәм, шушы авылга килмим дип, распределение булганда да алмадым. Авызың сөйләгәнне колагың ишетмәсә киләсең икән. Ана шул елга шагына Әсән дигән авылда 3 ел эшләдем дә, Илмирларны укытырга насыйп булган. Так что бик зур рәхмәт, мин бик шатмын. Кешегә саналган өчен, укытучы булып эшләгән өчен бәйрәм белән саулык телим. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле дуслар, бөтен укытучылар коллективы исеменнән, элекке елда эшләгән укытучылар коллективы исеменнән, хәзерге вакытта эшләгән укытучылар коллективы исеменнән тәбрикләү өчен сүзне бирәсем килә Фәния апага. Фәния апа, сүз сезгә. Хөрмәтле авылдашлар, кайткан кунаклар. Мин бу авылга шулай ук 84-нче елны килен булып төштем. Шуннан бирле бу мәктәптә эшләдем. Менә шушы коллективта Иршат абый иде. Бу мәктәп инде минем белем алган мәктәбем булмаса да, ул минем тормыш мәктәп үттем мин монда. Бу мәктәптә Иршат абый, Зәки апа, мәрхүм Фәткал абый, Гөлшат апа, Рафаил абый, Фәткал абый безгә алар укытучы булдылар. Тормышка өйрәттеләр. Алар ярдәме белән без менә бүгенге көндә үзебез хәзер олы тормыш юлын үткән олы кешеләр булдык. Бәхетле әни булдым мин монда. Бәхетле авыл кешесе, бәхетле хатын булдым. Бөтен эшләгән укытучылар коллектив исеменнән элек елларда без бергә эшләгән коллектив, аннан соңгы яшьләр исеменнән бу бәйрәмне оештырган өчен иң беренче минем дә укучым ул Илмир. Иң олы рәхмәтне Илмиргә әйтәсе килә. Илмир, әгәр син булмасаң, бу авылдан бик күп шәхесләр чыккан, беләбез. Ләкин аларның бөтенесен барлап, эзләп табып, Россия күләменнән аларны эзләп табып, тарих китапларын актарып, син яңадан татар халкының, Татарстан Республикасы халкының, Чүпрәле районы Мунчали авылының тарихын ачып җибәрдең. Син бүген Мунчалиның тарихын язасың. Кешеләр тарихны
tarih fenleri kandidatı bulu için, tarih fenleri doktora disertasiyaların oturup kitaplar, defterler tutup yazarlar. Sin, anı mene tırmışta ucu, sin teoriya tügel, praktikada başkarasın. Mene şunun için, hürmetli yetekçiler, ılı kişiler barmında, biz İlmir Rasihoviçka, tarih fenleri kandidatı ismi birige tiyişbiz. Min mene bugün şunu güderip çıkan. Bütün avul halkı, Munçali halkı, kilgen kunaklar, rayon, respublika halkı isiminden mine şunu sırayım. Tatar Kongresinden kilgen vekil. Gülnaz sizge de müracaat etem. Mine bunu siz iskanlığınızı unutmağız, eydegiz mine şunu huplağız, iyi başkarıp çıkıyız. İlmir mına dostoynay. Ul bulmasa biz de bu beylemlerini biz türmeydik. Mine ul hazır почти 10 yılga yakın 8. yıl bu. Bizning avul halkı için, tügel avul için, rayon için, Ulyanovsk ülkesi için, Kürşit Çuvaşi halkı için avulda beyrem yasay. Mınday beyremler bizdelige kadar bulmagan idi. Şunday okuçubuz, şunday avul kişimiz buluğu bilen biz gururlanırga tiyiş, biz anı saklarga, üstürege, biz anı hürmet iterge, etiyenisine biz rahmetli bulurga tiyiş. İlmirga gelecekte de, yine bu başlagan içinde zor uğuşlar, sina gayle bekıdı, gaylende uğuşlar, gelecekte isenlik sağlık, mine bu kılgan işlerin, gamellerin sina mengi bu dünyada da cennette de rahmet bilen eğlenip kaytsın. Prema mine okuçun bulsa da aldığında baş yesi ile. Big zor rahmet. Mine mınday okuçularımız küp bulsun idi. Mınday avuldaşlarımız küp bulsun idi. Şul vakitte halkı ez bulsa da Munçali yaşayacak. Yaşasaydı Munçali. Bütünüz de şunu dilidir. İsenlik, sağlık bilen. Rahmet İlmir. Big zor rahmet beni yapar. Barızga da okuçular. Big zor rahmet için köngülden. Hazır hali gitmeysiz minari sizini vermeyeyim. Hazır muzikalni padarak. Mine şu kolektifta işlep, icat etken bizden okuçularımız da var. Rahatlanıp mine sizden algan mine çok rasım kile. Anisa apa bilen talga etabını. Eydeki sözünüz var ahire birer söz sizge. Mektebimizning, tuğan mektebimizning yubileyi bilen şın köngülden kutluybız. Bu beyramga bik tilep, qayttık, gururluk hisi bilen beyramning barışın karap turabız. Bizni okutkan okutuşularmında bik zor rahmet alarga biz alar alında baş iyemiz. Jırlanası jırım ey Ömer deyip atala. Bu jırım barlık avıldaşlarga, bizni okutkan okutuşularga beyram selemi bulup yangırasın idi. Kiçkinegine bülegim, bik giller yaratam üsteriga, üzüm üstergen gelini mektepte alıp kayttım. Mektep direktörü kaya. Sizge. Kuzaları da giderler şol, yerip versene. Eligine girgen idik, şu çiçekli yazlarda. Şu çiçekler koyar arada, eğlendiler olmağa. Eligine girgen idik, şu çiçekli yazlarda. Şu çiçekler koyar arada, eğlendiler olmağa. Tegereşken olmalarga, kübelektey kor yawa. Ey Ömerem kuşlebin bu, aşıgasın koylarga. Eligine girgen idik, şu çiçekli yazlarga. Şu çiçekler koyar arada, eğlendiler olmağa. Eligine girgen idik, şu çiçekli yazlarga. Şu çiçekler koyar arada, eğlendiler olmağa. Şu
çiçekleri koyarada eğlendiler almağa. Rahmet, big zor rahmet.